барча галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз, хәмд ва сәнәләребез булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның каршында булган әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқати, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз дусларым, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең һәрбер хутбасын, вагаз насихатын, кардәшләренә, сахабаларына булган дәресләрен башлады Аллаһ Тәгаләгә хәмд әйтеп, "Әлхәмдүлиллаһ" дигән сүздән. "Иннәл хәмдәлиллаһ", бөтен хәмд, бөтен мактау, улуглаулар Аллаһ Тәгаләгә хас дигән сүздән башлады. Һәм без дә мөселманнар үзебезнең тормышыбызның һәр мизгелендә, иртәсендә һәм кичендә, көндезендә һәм төнендә Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәна әйтеп, Аллаһ Тәгаләгә шөкер сүзләре әйтеп яшәргә тиешбез. Чөнки һәр мизгел, һәр секунд безгә җирдән һәм күктән, алдыбыздан һәм артыбыздан, өстебездән һәм астыбыздан Аллаһның шиксез күпме нигъмәтләре килеп, күпме нигъмәтләре яуып тора. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә "Ва ин таудду ниъматаллаһи ла тухсуха" диде. Аллаһның сезгә биргән сый-хөрмәтләрен, Аллаһның сезгә биргән нигъмәтләрен санарга уйласагыз, санап бетерә алмассыз диде. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ ул шиксез рәхмәт иясе. Ул безне юктан бар кылды. Ул безне җир өстенә урнаштырды. Бөтен тирә-юньне безгә хезмәткә тапшырды. Ул безне бер яктан күпме нигъмәт белән күмә, икенче яктан безне күпме бәла казалардан, күпме кайгы хәсрәтләрдән саклап, яшереп, имин кылып тора. Монсы да җәмәгать Аллаһның зур нигъмәтедер. Әгәр адәм баласы үз тормышында бер нигъмәт тапса, димәк бу Аллаһның аңа булган рәхмәте. "Ва ма бикум мин ни'ма фаминаллаһ". Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Сездә нинди генә нигъмәт булмасын, ул Аллаһтан" диде. Ул безгә Аллаһның рәхмәтедер. Һәм адәм баласы нинди генә бәла казадан кытылмасын. Ниндидер ул фаҗигамы, ниндидер ул табигый берәр гарасатмы, янгын чыгу булсынмы, су басу булсынмы, ул ниндидер аурумы, булар барысы да нәрсә? Аллаһ безне коткарганга күрә без аннан имин кылдык. Шуңа күрә адәм баласының йөрәге, адәм баласының теле һәр вакыт Аллаһыга хәмд сәна, шөкер әйтеп торырга тиештер. Шулай да, газиз кардәшләрем, бүгенге хутбәдә сезгә сөекле пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләгә хәмд әйтә торган, аны мактый һәм зурлый торган бер ничә урынны әйтеп искә төшереп китәсем килә. Алар бик күп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям "Әлхәмдүлиллаһ" дигән сүзне тормышның бик күп урынында әйтте. Ләкин шуларның мин берничәсен генә искә төшереп китәсем килә. Беренчесе, ашау ишүдән соң Аллаһыга хәмд сәна әйтү. Аллаһның ризыклары безгә булган зур нигъмәте булып тора. Ашамыйча, эчмичә беркем дә яши алмый.
һәм Аллаһының ризыгыннан, Аллаһының суыннан башка ризык юк. Аллаһының бу нигъмәтен ул бирмәсә, бүтән беркем дә бирә алмый. Аллаһ Тәгалә Qur'an-ы Кәримдә Бақара сүрәсенең 172-нче аятында әйтә: "Я айюхаллазина аману, эй иман китергән бәндәләр, кулу мин таййибати ма разакнакум." Без сезгә ризык кылган, халал булган нәрсәләрдән ашагыз диде. Ашагыз. Аллаһ Тәгалә безгә күпме халал, күпме файдалы ризыклар бирә, күпме яшелчәләр үстерә, күпме җиләк җимеш бирә. Шуңа күрә кайбер кеше исламга килә дә, яки исламнан читтән генә карый да, "О, бу исламда бөтен нәрсә харам. Теге ярамый, бу ярамый." Мәйтәм, нәрсә ярамый? Менә дуңгыз ашарга ярамый, менә аракы эчәргә ярамый. Без мөселманнар менә интегеп яшибез инде шулай, аракыда эчә алмыйча җәмәгать. Әйе, шулай интегеп яшибез, аш йөрибез дуңгыз ашый алмагач. Эй, мәйтәм, бишара, ал кагаз, чиста кагаз бите, ал кулыңа каләм, һәм язып куй, нәрсә ярамый? Менә язып куй, дуңгыз ярамый дип. Һәм кырына яз нәрсәләр ярый. Яз, кагазың тулачак. Урын битеп, бу якка чыгачаксың. Шуңа күрә 1000 халалдан бер харамны табалар да, әле ул харам ни өчен? Безгә зыянлы булганга. Безгә ул кирәкми. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһының нигъмәтләре күп. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ, ашагыз. Без сезгә биргән яхшы халал ризыклардан ди, вашкуру лиллаһи ди. Һәм ашаганнан соң Аллаһка шөкер итегез ди. Рәхмәтле булыгыз ди. Ин кунтум ияһу таъбудун, әгәр дә Аллаһка гыйбадәт кылучы бәндәләр булсагыз ди. Муғаз ибн Анас тапшырган хадистә Аллаһының илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Кем дә кем ашаганнан соң шушы сүзләрне әйтсә: Әлхәмдүлиллаһилләзи ат'амани һаза ат-та'ама ва разақанихи мин гайри хаулин минни ва ла кува." Моның мәгънәсе: Әлхәмдүлиллаһ, мактау булсын, вся хвала Аллаһу, нинди Аллаһка? Әлләзи ат'амани һаза ат-та'ам, кем миңа шушы ризыкны бирде, миңа ул аны китереп куйды табыныма, аны табырга насип итте. Ва разақанихи мин гайри хаулин минни кува, һәм ул миңа бу ризыкны бирде, минем үз көчем җитмәс иде бу ризыкны табырга. Минем мөмкинлегем булмас иде бу ризыкны Аллаһ бирмәсә, яңгырын, сиңа шуны табырга саулыгын, сәламәтлеген, акчасын. Шуңа күрә адәм баласы бу дуга белән таный Аллаһ Тәгаләнең кудрәтен һәм үзенең бу ризыкны бер үзе таба алмаганын. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Кем дә кем ашаганнан соң шушы дуганы әйтсә ди, шушы зикрне, аның ди моңа кадәр кылган гөнаһлары кичереләчәк ди. Аның моңа кадәр кылган гөнаһлары кичереләчәк ди." Һәм хадиснең дәвамында әйтә: "Кем дә кем бер кием кигәннән соң", менә без ашаганнан соң дуганы беләбез, киемдән соң да бар. Һәм аны да гадәткә кертсәк, ул бик яхшы булыр иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Кем дә кем кием кигәннән соң әйтә: Әлхәмдүлиллаһилләзи касани һаза ат-тауба ва разақанихи мин гайри хаулин минни ва ла кува." Әлхәмдүлиллаһ, хәмид булсын, мактау булсын Аллаһка, ул миңа шушы киемне кидертте, һәм миңа моны ризык кылды, минем көчем җитмәс иде моны табырга. Мин моны булдыра алмас идем дип әйтсә ди, элек кылган гөнаһлары кичерелә ди. Бу хадис Имам Тирмизи риваятында хасан хадис булып тора. Карагыз җәмәгать, исламның матурлыгы. Карагыз җәмәгать, Аллаһның рәхмәте. Аллаһ синең табыныңа ризык бирә. Син шул ризыкны утырып ашыйсың. Ул ризыкны ашаганда аның тәме, аның исе, ул бит үзе бер ял, ул бит үзе бер ләззәт, җәмәгать. Рәхәтләнеп ашыйсың, күңелләрең күтәрелә. Бая хәлсезләнгән идең, кәефләрең күтәрелде, хәлең кайтты. Бер генә сүз әйт: "Әлхәмдүлиллаһ" диген, әле гөнаһларың да кичерелә. Кара, рәхәтләнеп ашыйсың, ашыңы, бәлешеңе сарык бутын. Аннарысын Аллаһка шөкер итәсең, шуның өчен гөнаһларың да кичерелә. Карагыз, бу бит Аллаһның рәхмәте. Син наслаждаешься,
Ondan соң әле за наслаждение Аллах сиңа гөнаһыңны да кешерә. Син кием киясең, кием кигәч шатланасың, каралы ничек матур. Аннан соң әлхамдулиллах әйтәсең, әле гөнаһың да кешерелә. Һәм мондый хадисләр бүгенә түгел, алар күп җәмәгать, ләкин безнең вакытыбыз бөтенесен укырга юк. Шулай ук бер зикр, бу зикрне Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям ашаганнан соң әйткән. Ләкин бу бик сирәк. Моны бик сирәк мөселманнар белә. Һәм күбегез өчен бу зикр яңа булачак. Һәм минем өчен дә җәмәгать, минем гаибем, мин бу вагазны беренче тапкыр әзерләгәндә бу зикрне шуннан соң гына күреп, хәзер инде кулланасым килә, тормышка кертә. Чөнки ашаганнан соң кыла торган зикр, әйтә торган дуга, амин тотабыз дип әйтәбез. Пәйгамбәрбез бер төрлене генә әйтмәгән. Ул берничә төрлене әйткән. Менә ризыкны бит көн сайын макарон ашамыйсың. Тегесендә ашыйсы килә, бысында. Шуның кебек дугаларны да тырышырга кирәк, төрлене ятларга. Һәм бысында әлхамдулиллахиллази ат'амана ва сақана ва жагалана минал муслимин әйтсәң. Икенчесендә әйт әлхамдулиллахиллази ат'амани хада ат'ама ва разақаниһи әйтсәң. Өченчесендә менә моны әйт. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте ул зикрләр төрле, ләкин бу зикрның да мәгънәсе зур. Абдуррахман ибн Джубайр тапшырган хадистә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям ашар алдыннан бисмиллаһын әйтте ди. Ашар алдыннан бисмиллаһ дип ашады ди. Ашаганнан соң шушы сүзләрне әйтте ди, зикрне. Аллаһумма ат'амта ва асқайта ва агнайта ва aqnayta ва хадайта ва ахяйта фалакал хамду ала ма агтайта дип әйтте ди. Моның мәгънәсе әлхамдулиллах, Аллаһка рәхмәт булсын, хәмид булсын, син мине ашаттың, син мине ишерттең, син мине мохтаҗлыктан сакладың. Ты избавил меня от нужды. Чөнки кемдер ризыкка мохтаҗ булып йөри. Безнең шәһәрдә көненә бер мәртәбә итле ризык ашаса бик бәхетле булган кешеләр бар. Чөнки 8000 пенсияга җәмәгать бөтен кеше ит ашый алмый. Шуңа күрә нәрсә? Син мине мохтаҗлыктан коткардың. Ва aqnayta. Aqnaytaның мәгънәсе, галимнәр әйтә, ул мохтаҗлыктан коткарганы түгел, син миңа әле мохтаҗлыктан коткарганнан соң тагын бирдең. Чөнки кемдер просто мохтаҗ түгел, ә кемдер бай. Шуңа күрә син мине канагатьләндердең, байлык белән дип әйтәбез. Ва aqnayta ва hadayta, син мине туры юлдан җибәрдең, син мине терелттең. Ва ахяйта фалакал хамду ала ма агтайта, һәм син миңа биргән өчен мин сиңа хәмид әйтәм, сине зурлыйм дип. Бу имам Ахмад, имам Ан-Насаи риваятларында килгән хадис. Менә бу җәмәгать ашау ишүдән соң хәмид сәна әйтү. Икенчесе намазда. Намазда берничә урында сөйкле пәйгамбәрбез әлхамдулиллах дигән сүзне әйтте. Ләкин бөтенесен китермибез. Беренче дәлил инде һәр рәкъәгать нинди сүздән башлана? Фатиха сүрәсе. Әлхамдулиллахи раббил аламин. Галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы булган Аллаһка бөтен хәмид, мактау, вся хвала Господу миров дип әйтәбез. Шулай бит. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безне чакырды Аллаһка хәмид әйтергә кашан? Рукуктан торгач. Аллаһның элчесе Сами'аллаһу лиман хамидах дип тора иде. Моның мәгънәсе бөтен җирдә Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ә монда алай түгел. Рукуктан торабыз нәрсә дип? Сами'аллаһу лиман хамидах. И слышит Аллах того, кто восхваляет его. Аллаһ ишетә, кем аны мактый. Шуңа күрә шундук нәрсә дип әйтәбез? Раббана лакал хамд дибез. Ләкин монда да төрле зикрләр килә. Кайдадыр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям былай әйтсә, кайдадыр икенче төрле, 3, 4, 5 төрле килә. Кайсын булдыра алабыз, кулланыр икән. Шуларның берсе Имам Бухари риваятында килә. Бер вакыт кешеләр сөйкле Пәйгамбәрбез артында намаз укыганда, Пәйгамбәрбез имам басып торалар, Аллаһның элчесе рукугдан торды ди. Һәм Сами'аллаһу лиман хамидах дип әйтте ди. Шул вакыт артта торган бер ир кеше түзә алмыйчы, сабыр итә алмыйчы, ягъни ул бит ишетте. Аллаһ ишетә ди. Үзен мактаучыларны ди, мактарга тотынды. Һәм нәрсә диде? Раббана ва лакал хамд хамдан кафиран таййибан мубаракан фих дип әйтте ди.
Намаз біткәч, сөйклі пейғамбарыбыз бізге бұрылды да, «Мәнил мутакаллим?» Кім анда сөйләшті деп айтты дей. Сұрады дей, кім айтты бұл сөзләрне? Шуннан соң арттан біреу, «Мин Аллахның елшісі» деп айтты дей. Шуннан пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты дей, «Мин дей бұл сөзләргә дей, бұл сөзләрне ишеткәч дей, күрдім 30-дан артық фәрештә дей, ашыға бірінші болып язырға тырыштылар бұл сөзләрне дей. Ашыға ең бірінші болып язырға тырыштылар, бір-бірсі біле ұзыштылар дей, шушы сөзләрне язырға дей. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһның илчесе намазда да Аллаһка хәмд әйтә иде, тәһаҗүдләрдә әйтә иде, сәнә дуасында, такбиратул ихрамнан соң әйтә иде. Аларын бөтенесен китермибез. Ләкин менә бу зикрне дә Раббана ва лакал хамд хамдан кафиран таййибан мубаракан фи, моның мәгънәсе, эй Раббыбыз, сине мактыйбыз күп мактаулар белән, яхшы мактаулар белән һәм бәрәкәтле мактаулар белән дигәч, 30-дан артык фәрештә тизрәк язырга тырыштылар шушы изгелекне. Бу Бухари хадисе килә. Шулай ук җәмәгать, өченчесе, моны инде рөхсәт итсәгез, татарча аңламаган кардәшләргә русча әйтеп китәм. Сегодня, дорогие братья, мы говорим о восхвалении Всевышнего Аллаха, когда мы говорим «Альхамдулиллах», вся хвала единому Аллаху. И есть моменты, есть дела, времена, где посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, учил нас восхвалять Всевышнего Аллаха. И один из примеров, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, получал какое-либо благо от Аллаха, он восхвалял Аллаха. И также, когда посланник Аллаха видел, как Аллах защитил его от чего-то дурного, вот это дурное, оно могло постигнуть его, но Аллах его избавил от этого, он восхвалял Аллаха. И хадис от Абу Хурайры в сборниках имама Муслима. Абу Хурайра, ради Аллаху анху, рассказывает, что в ночь переселения Исра посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, предложили два сосуда, две емкости. В одном сосуде было вино, а в другом сосуде было молоко. Посланник Аллаха посмотрел на эти сосуды и выбрал молоко. Тогда Джибраиль, алейхиссалям, сказал: «Альхамдулиллах, хвала Аллаху, который направил тебя на фитру», то есть естественный иман. «Ибо, если бы ты выбрал вино, твоя умма заблудилась бы». То есть твоя умма потеряла бы истину. Вот поэтому, почему Джибраиль, почему он восхвалил Аллаха? Во-первых, Аллах дал выбрать молоко, то есть дал ему ни'ма, благо, польза в молоке огромная. Во-вторых, Аллах спас его, избавил его от дурного. Он не дал ему выбрать вино, потому что после вина пришло бы заблуждение. Поэтому этот хадис указывает на то, что мусульманин восхваляет Аллаха. Когда что-то получает, также восхваляет Аллаха, когда Аллах от чего-то его избавляет. Также этот хадис в сборниках имама Муслима. Также хадис в сборниках имама Тирмизи. Абу Хурайра рассказывает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: когда мусульманин увидит человека в страдании, то есть или больного человека, или что-то у него в жизни случилось, и он в горести, он в печали, когда мусульманин увидит такого человека и скажет: «Альхамдулиллах, хвала Аллаху, который избавил меня от того, что постигло тебя, и возвысил меня над многими творениями», потому что столько людей сейчас, они болеют, они в болезни. Столько людей сейчас просто живут, чтобы найти свой хлеб насущный. Столько людей сейчас в долгах. Столько людей хоронят близких, так ведь? То есть очень много проблем, очень много бед. Но ты увидел чью-то беду, и ты должен понять, что этой беды у тебя нет, и это счастье. И поэтому посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: если он скажет: «Альхамдулиллах, хвала Аллаху, который избавил меня от этого и возвысил меня над многими творениями», вот эта беда, которую он видит, не постигнет его.
Аллах избавит его от этой беды, не постигнет его. Этот хадис в сборниках имама Тирмизи. Если взять в общем, дорогие братья, как передает мать правоверная Айша, радиаллаху анха, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, видел то, что его радует, да, вот свершилось что-то, к которому он шел, которое приятно для него, это его радует, да, он говорил: «Альхамдулиллахи бини'матихи татимму салихат». Хвала Аллаху, только по Его милости свершаются великие благие дела. А когда, Айша рассказывает, когда его постигало, когда он видел то, что он порицал сердцем, то, что его не радует, а наоборот печалит, он говорил: «Альхамдулиллахи аля кулли халь». Хвала Всевышнему Аллаху за любое состояние, за любое положение в жизни. Шуңа күрә, азиз дусларым, Аллахка хәмд сана әйтик. Аллахка шөкер итик. Аллах Тәгаләнең безгә булган ниғмәтләре шиксез. Без белмибез дә, юлда йөргәндә, без белмибез дә, тормышта, эш вакытында нинди генә бәлаләр килми, нинди генә хәсрәтләр килми. Аллах безне имин кыла. Аллах безне саклый, коткара. Шуңа күрә табигыннарның берсенә бер кеше килеп зарланган. Килгән зар Фудайл ибн Гыят микән, килеп зарланган аңа бер кеше: минем дигән акчам җитмей, әҗәтләрем күп. Проблема бөтен кешедә бар. Шуңа күрә ул аңа карап торганда, моңа бит инде акча вопросын хәл итәргә кирәк. Карап торганда бу галим әйткән: ике кулыңны күрәм, сау сәламәт. Бир әле шуларга 1000 дирхам дигән. Бирәм 1000 дирхам, ике кулыңны бир әле дигән. Мен синең кулларыңа 1000 дирхам акча бирәм дигән, ике кулың кисеп бир дигән. Ул караганда: юк, бирмим дигән. Каралы, ике күзең бар дигән, аларына 1000 дирхам бирәм. Бирәм дигән, бир әле миңа ике күзеңне. Юк, бирмим дигән. Каралы, ике аягың бар дигән, аларына бирәм тагын 100 меңне. Юк, бирмим дигән. Шуннан соң әйткән: эй дустым дигән, мин синең анда өеңдә түгел, гаражыңда түгел, каядыр. Мин синең тәнеңдә генә ничә мең, ничә 100 мең дирхам күрәм, син зарланып йөрисең дигән. Шуңа күрә Аллаһның ниғмәтләре шиксез, шөкер рәхмәтләребез, мактау ва улуглауларыбыз Раббыбыз Аллаһка булсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим. Астагфируллах.